Bizning Ауыл хуҗалыгы министрлыгы Марат Әхмәтов төшә. Санаулы секундлардан һәм без йөгерәбез аны каршы алырга. Менә Марат абый Әхмәтов төшеп җитте безнең җирнең йөзләренә. Һәм санаулы минутлардан авыл яшьләре спорт уеннарының ачылыш тантанасы башланып китәчәк. Әлки, Әлмәт, Әтнә, Балташ, Anna Bogaliyattaga urib yilida tagallaymiz. Yo'shining ustida zo'r shodlik, sportning avul yoshlari sport o'yinlari bizning oqlanishimizda o'ta. Lekin rahmat Avul xo'jaligi ministrligina, sport ministrligina. Bizning endi ko'pdan xiyol bor edi bu yo'riqni o'zimizda o'tganimizga. Ko'p materialimizni material texnik baza Яннәги, аягында сандали түгел пима, яшь күңелем ятыйм. Идем шаурмаштыга булар яна бар киләсең. Мен шаурмашлар. Исәнмесез, хәерле көннәр. Ашларыгыз тәмле булсын. Ничек шаурма тәмлеме? Яхшы, бик тәмле. Актаныш шаурмасымы әллә ул? Актанышныкы ди, домашний дип саталар. Мин үзем катнашмыйм, мин представитель. Монда инде соревнование Даяров һәм соревнование механизаторов. Беләсеңме, бу тоже неэтично, ашаган кеше янә барып интервью алырга. Кара бу җырның сүзләре бигрәк яхшы. Өйрәнәсе дә юк, ялыйсы да юк. Сәлам дуслар, без 11-нче тапкыр уза торган авыл яшьләре. Бурылып карады да теге апа мине бүлдерде. Сәлам дуслар, без 11-нче тапкыр уза торган авыл яшьләре спорт уеннарында. Ул бу ел Актанышта уза. 2 елга бер тапкыр үткәрелә торган әлеге чараның максаты авыл кешеләренең сәламәтлеген ныгыту һәм аларга спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр булдыру. Төп таләп катнашучы авылдан булырга тиеш. Хәзерге мизгелләрдә без татар халкының милли уены көрәштә. Көрәштә буламы? Көрәш ярышында. Данис Закиров, Саба районынан булам. Югары Семет авылынан. Шушы уеннар турында моңарчы белә идегезме? Ничәнче тапкыр катнашасыз? Мен бу уеннарда 2013 елдан берле катнашам. Ул безнең белгәнебезчә 2 елга бер генә була. 2013, 2015, 2017, 2019га килдек. Көрәштә һәм канат ярышында катнашам. Иң беренче ел 2013 елда булдык. Башта Минзәлә шәһәрен, Минзәлә районында, аннан соң 2015 елда булган Мамадышта, 2017дә Зәй кабул итте. Менә быел Актанышка килдек. Без авыррак үлчәүләр, мен үзем 100 килограммда көрәшәм, 100 килограмм һәм 100 килограммнан авырлык үлчәүләр иртәгә көрәшәчәкләр. Һәрбер районның әйтәм бит, һәрбер көрәшче үзенең весына махсус әзерләнеп килә. Моның өчен кемдер төшерәсең инде әзгенә весны да килисең, ансыз булмый инде. Нинди чаралар кулланасыз? Күп әйбердән үзеңне тыясың. Ашау мәсьәлесенә килгәндә, чөнки ашауны шөгыльләнүне арттырасың. Нәрсәләр белән тукланасыз? Ничә көн алдан шулай туклана башлыйсыз? Смотря авырлыгын күпме төшерергә кирәк инде, шуңа карый инде ансы теге. Һәрбер кешенең мәсәлән мин булай әйтәм, мин теге әйтәм дип кенә әйтеп булмый. Һәрбер кешенең үзенең индивидуаль куы бар весна инде. Һәрбер кеше үзенчә инде. Корабдай белән суда гына торасыз. Ансаны китапта гына язылган, алай гына булмый инде. Бит хәлдәген кирәк, корабдай гына ашап көрәшеп булмый. Шуның өчен һәрбер кешенең үз тактикасы инде. Минем ишеткәнем бар, менә хәл китә дип көрәш вакытында шулай кудырганнан соң. Китә инде, шуның өчен бит алда көнне үлчәнәсең, икенче көнне генә көрәшәсең. Кешегә, то есть спортсменга күпмедер вакыт дәрәҗәсендә вакыт бирелә үзеңне восстанавливаться итәргә. Шул бер сутка эчендә восстановиться итеп бетереп, келәмгә килеп басасың. Менә шул уеннар өчен махсус ничә килограммдан котылдыгыз? Мин шәхсән үзем 10 килограмм вес кудым. 100 килограммга керәшәм. Шул уеннарда катнашам. Шул уеннарда катнашам. Кайта ул озакта тотмый ул үзен. Марат Әхмәтов төшкән вертолетны безнең катнашучылар урап алдылар. Гомерләрендә беренче тапкыр вертолет күргәннәр, ахыр бик каты фотога төшәләр. Юк. Мин гомеремдә икенче тапкыр күрәм инде, беренчесендә мин дә төшкән идем.
Дуслар, без монда ялгыш кына Ялкын журналының баш мөхәррире Илназ абый Фәзуллинны күреп алдык. Шуңа күрә аннан да сорыйк әле, ничек икән шушы чараңа, шуймы икән һәм фикерләре аның. Шура искиткеч әлбәттә. Актанышлар һәр вакыттагыча булдыралар. Яхшы әзерләнгәннәр. Бу кадәр халыкны да җыярга кирәк, җыярга һәм кабул итәргә кирәк. Ярышлар да бик матур уза. Менә әле төнкүгенә килдек, хәзер ага таба карарбыз әле. Әле көрәшне генә карадым. Монда бит тракторчылар ярышалар, савымчылар, шахмат шашка бар дип ишеттем. Кыскасы бик күп. Карарбыз ага таба. Назабый тагымында шундый кызыклы уен төрләре, сыер да суачаклар. Сезнең үзегезнең сыер савып караганыгыз бармы? Хәзер беләм. Юк. Әле монда килгәч кенә әйтә башладылар. Менә элек Зәйдә булган икән, аны кайдыр булган. 2 елга бер тапкыр үтә дип әйтәләр. Бүген беренче тапкыр. Шашка белән, шахмат белән ничек кызыксынып киттегез? Икесендә уйныйсызмы? Юк, шашка уйнамыйм. Шахмат кыла уйныйм. 1-4 яшьтә әни өйрәткән инде. Йөрергә өйрәтте. Шуннан соң мәктәпкә килгәч, 6-7 яшь тулгач, түгәрәккә язылдым. Шуннан киттем инде. Тагын нинди уңышларга ирешкәнегез бар? Татарстанда без команда беренче урын, мин икенче урын личный алганым бар. Шушында актанышта ук. Һәм бер-ике эш бар инде. Менә шушы бәйгә авыл яшьләре дип атала, ләкин анда ничек олы кешеләр дә бар. Моңа фикерең ничек? Уйнасалар килә икән, уйнасыннар. Әгәр дә алар яхшы икән, ул конкуренция тудыра, ул кызыграк, карарга күңел, уйнарга күңел. Мин каршы түгел, уйнасыннар. Шулай ук менә авылда пропискасы булып та шәһәр кешедә яши торган кешеләр дә бар. Аларга фикерегез ничек? Мин авыл пропискасы белән авылда торам, мин шуны беләм. Калган кеше менә ничек тели шулай эшләсен, җаннардан ничек башлары килә шулай эшләсен. Бер сүз юк. Менә әни бар, калманы эшләде. Хәтәлләй бирәшә тамына бу апай. Этнә районыннан Байрам Фердинанд Мөхәммәтович. Паспортларында күрсәтәсез. Акчасы бар, акча бирәләр, кирелә 500 сум. Фамилиягез бирәк матур. Бәйрәме фие, бәйрәм ичендә. Менә шушы шашка уйныйсыз икән, шашка белән ничек кызыксынып киттегез, шуны сөйләгез әле. Бала чактан инде. Кем өйрәтте? Әтиләр, абыйлар. Әти, абыйлар инде. Бергәләп уйныйсыз име? Бергәләп уйныйдыр, шахмат тактасы бар, шахмат уйныйдыр, сиертеш уйныйдыр, шашка уйныйдыр. Шуларны уйныйдыр һәм. Анда ярышта бар име, шиертеп уйный торган. Бу безнең идәге уйнаган сиертәсен уйныйсан. Ярышы юк. Урташа 2 уен аттым. Бер диңгелдем, 2 ничә булды. Шулай баратык. Җиңсәгез? 8. Диңгелгә тырышырга кирәк инде. Хатыныгызга бер күчтәне салып кайтасыз. Менә оныклар калды әле күчтәне сәр китаплар. Игәйбәте шулары. Шуның белән безнең авыл яшьләре спорт уеннарыннан репортажыбыз тәмам. Минем исемем Зилә. Сау булыгыз.